Hayırlı irte Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Россия президенты федераль жиынга юлламасында балалы гаиләләргә, йөкле хатын-кызларга ярдәм итү чаралары турындагы закон әзерләргә кушкан иде. Ул шушы законны имзалады. Документ нигезендә 1 июльдән 8 яшьтән 17 яшькә кадәрге балалар тәрбияләнә торган тулы булмаган гаиләләр төбәктә балалар өчен яшәү минимумының яртысы күләмендә айлык түләү ала. Шулай ук 12 атнага кадәр йөклелек буенча медицина оешмаларына исәпкә баскан хатын-кызларга ай сайын яшәү минимумының 50% күләмендә пособие бирелә башлый. 1 сентябрьдән 8 яшькә кадәрге балаларны карау буенча больничный ата-аналарның стажына карамастан уртача хезмәт хакының 100% күләмендә түләнә. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов Казан халык сәнгать һөнәрчелеге техникумы эшчәнлеге белән танышты. Тулырак алдагы видео язмада. Һөнәр сөйгәнне ил сөйгән. Казан халык сәнгать һөнәрчелеге техникумының асыл максаты заманча шартларда халык һөнәрчелеген буыннан-буынга тапшыру. Мондый белгечләр бик кирәк. Без биргән юнәлешләрдә белем алучылар бер вакытта да эшсез калмый дип белдерде техникум директоры Раушания Сәүбанова. Без төрле милләтләрне күтәрәбез һәм әлбәттә инде басым үзебезнең татар милли әйберләренә каралган. Менә шуның өчен тәрбия эшләре бик яхшы алып барыла. Хәзерге вакытта уку йортында 324 студент белем ала. Араларында мәктәп бетереп килүчеләр дә, өстәмә белем алырга теләүчеләр дә бар. Техникум базасында Татарстан президенты ярдәме белән ресурс үзәк булдырылган. Остаханәләр барысы да заманча җиһазландырылган. Биредә туристлык индустриясына сувенирлар әзерлиләр, дәүләт заказлары да кабул итәләр. Марат Әхмәтов бирегә беренче тапкыр килүен әйтте. Ул зәркән, керамика, агач уеп ясау, күн мозаика, тегү, чигү остаханәләрен карап чыкты. Марат Әхмәтов җитәкчелеккә татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе өчен махсус сувенирлар ясарга тәкъдим итте. Тормыш бит икмәк белән сөттән генә тормый. Кеше ихтыяҗының, аның рухи нечкәлекләре бар. Әйтик, кемнәрдер менә шундый җиһазларга, кемнәрдер рәсемнәргә, картинага, аның өстенә бит әле менә бик зур үзгәрешләр бара. Архитектура, дизайн мәсьәләсендә яңача тормышка мөнәсәбәт биредә бит андый белгечләр дә күп кырлы менә кеше мәнфәгатьләренә туры килә торган һәм шуңа киләчәктә хезмәт итә торган биредә белгечләр әзерлиләр. Үз теләге белән бирегә килеп, менә бу һөнәрне үзләштерергә теләүчеләр яңадан бар икән һәм килергә әзер торучылар. Димәк, тормышта бу юнәлешләргә ихтыяҗ зур дигән сүз. Тел аерым гына яши алмый. Ул мәдәният, милли гореф-гадәтләр, милли һөнәрләр белән үзара мөнәсәбәттә. Казан халык сәнгать һөнәрчелеге техникумы шуның матур үрнәген күрсәтте. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм университеты олимпия чемпионнары туризм халыкка көндәлек хезмәт күрсәтү белгечләре әзерләү белән бергә этно-мәдәни хәзинәне дә барлады. Бу хакта Татар-информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат очрашуында хәбәр ителде. Бүген югары уку йортында иҗат аша тынычлык һәм бердәмлеккә дип аталган регион-ара фестивальнең гала концерты була. Әлеге фестиваль бәйге рәвешендә үткәрелмәсә дә онлайн рәвештә сайлап алу этабы булган. Этно-мәдәни шул исәптән халыкның халык авыз иҗатын чагылдырган фестиваль быел беренче генә уздырыла. Киләчәктә дә ел саен оештырырбыз дип белдерде Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм университеты ректоры вазифаларын башкаручы Рафис Борханов. Студент чагы бик матур чак, бик теге бөтен нәрсә белән дә шөгыльләнәсе килә, бөтен нәрсәне беләсе килә. Әлбәттә безнең студентлар киләчәктә алар физкультура укытучылары булачак, алар тренерлар булачак, алар балаларны тәрбияләячәк. Һәрберсенә тормыш юлында берничә йөз бала очраячак. Һәм алар ул балаларга да менә шушы без әйткән әйберләр аркылы патриотизм, үз торган илне, үз торган төбәгеңне, үз торган үзең торган районыңны, үзең эшләгән мәктәпне, үзең эшләгән һәрбер җирне менә шулай мактап, балаларга аңлатып, әгәр дә без һәрберебез үз эшләгән эшебездә хәтта бер 10-15 баланы тәрбияләсәк, безнең ил элеккечә ул мәсьәләдә нык булачак.
Татарстанның кайбер юлларында автомобильдә югары тизлектә йөрү рөхсәт ителә. Шуңа бәйле рәвештә юлларда яңа билгеләр дә барлыкка килде. Алар белән хәбәрчебез дә кызыксынды. Питрәш районында юлның бу участогында югары тизлектә йөрергә рөхсәт иткәннәр. Сәгатенә элеккечә 50 чакрым түгел, 70 чакрым тизлектә йөрергә мөмкин. Мне, конечно, безопасность больше всего. Чем меньше, тем побезопаснее для пешеходов. 70 это нормально, но 5 пешеходы, пешеходные переходы, как бы не успеешь остановиться. Җәйлеләр иминлеген саклауны да исәпкә алганнар. Зур тизлек белән йөрү рөхсәт ителгән участокларда җентекләп тикшерү уздырганнар. Каршы як хәрәкәт полослары койма белән чикләп алынган. Транспорт итүчеләргә дә бу уңайлы. Дорожно-транспортные происшествия на данном участке. Бу участокта юл транспорт хәрәкәтләре тәүлекнең караңгы вакытында булды. Без бу карарны кабул итәр алдыннан анализ ясадык. 2020 елда биредә яктырткычлар урнаштырылды. 50 урынына 70 чакрым тизлектә йөрү билгесен куярга мөмкинлек бирде. Тизлек режимын көйләү башкала юлларына да кагылды. Казанга Мамадаш трактынан кирү юлында элек тизлек буенча чикләүләр сәгатенә 60 чакрым иде. Хәзер бу урында 80 чакрым тизлектә йөреп була. Бу участокта тәҗрибә уңышлы булса, шуңа охшаш участокларны арттырачаклар. По результатам анализа дорожно-транспортной обстановки на каждом отдельном участке дороги ограничения максимальной скорости движения в обязательном порядке исключается. Только за последние 2 года оптимизирована скорость на 33 участках. Хәзер Татарстанда юл шелтәрен комплекслы тикшерү һәм тизлек режимын киләү 52 юл участогында планлаштырылган. Шуларның 9-ы федераль әһәмияттәге трассаларда. Фарис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстан журналистлар йортында танылган замандашыбыз, тележурналист, шагыйрь Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Кыямовның иҗат кичәсе үтте. Бу истәлекле чараны Кыямовлар үзләре алып барды. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән мәкаль әйтерсең нәкъ Илдарга әйтелгән. Бәллүр каләм конкурсы 30 имәни бүләге иясе, халыкара һәм республика җыр конкурслары җиңүчесе Илдар Кыямовның фәлсәфи, матур шигырьләр язганын күпләр белми дә торгандыр. Илдар шигырьләрен сабый чактан ук яза. Хәзердә иҗаттан туктаганы юк. Җырларымда җирсүен басмасы 50 яшьлек уңаеннан нәшер ителде. Аның иң зур хәзинәсе Кара Чишмә карьясы. Ул тарих төпкеленә төшеп, хәтта хуннар чорына кадәр барып җитеп, туган авылының кайчан, ничек барлыкка килүен ачыклаган. Иҗат кичәсендә Илдар Кыямовның хезмәттәшләре, якташлары, укытучылары һәм дәрәҗәле кунаклар катнашты. Узган бер этапларга нәтиҗә ясап, аларны китапларны теге киштәгә тәртипләп тезеп куясың, бит я булмаса архивны, кәгазьләрне дигәндәй рубрикацияләп, исемнәрен билгеләп дигән кебек. Менә шулай тормышның тәртипкә китереп, тәртипләп кую фарз дип уйлыйм, лазым. Чөнки үзеңә алга таба эшләр өчен җиңел була. Һәм менә 50 яшь инде ул үзенә күрә бер этап. Аллага шөкер ирешелгәннәр бар һәм эшлисе килгәннәр әле тагын да күбрәк. Китап чыкты. Тагын берсе әзерләнеп килә, якын көннәрдә чыгарга тиеш бу Ширмешән районының Әмир авылы тарихы. Бу хакта тулырак материалны 3 июнь чыгарылышында карый аласыз. Без дәвам итәбез. Татарстанда УК ил исемле акция бара. Активистлар республиканың социаль учреждениеләре өчен китаплар җыя. Әлеге чара 25 майга кадәр үткәрелде. Хәзер басмаларны хастаханәләргә, инвалидлар, өлкәннәр йортларына тарата башладылар. Җыелган китапларның күп өлеше республика клиник хастаханәсенең китапханә фондында тапшырылды. Табиблар яхшы китаплар кәефне күтәрә. Димәк, пациентларны тизрәк терелтә дип саный. Казанда Ирек мәйданындагы Ленин һәйкәлен реставрациядән соң ачу тантанасы булды. Республика җитәкчелегенең төбәктәге тарихи мираска зур игътибар бирүен билгеләп үттеләр. Монумент федераль әһәмияттәге мәдәни мирас объекты дип танылды. 1954 елда урнаштырылган бу һәйкәл 66 ел дәвамында беренче тапкыр төзекләндерелде. Реставрацияләүне узган елның октябрендә башлаганнар иде, ул апрельдә тәмамланды. Монументта 830-га якын деталь бар, һәрберсе үз урынына әйләнеп кайтты. Реставрацияләү эшләре Күкмарада үткәрелде. Моңа 43 миллион сум тотылды. Һава торышы турында. Бүген республикада һава температурасының 29 градуска кадәр күтәрелүе көтелә. Ял көннәрендә эссе дә, яңгыр да яварга мөмкин. Шимбә көнне яшенле яңгыр көтелә. Урыны белән боз явуы ихтимал. Республиканың көнчыгышында 32 градуска кадәр җылы көтелә. Бакчачыларга чәчүлекләрне сакларга киңәш ителә. Синоптиклар якшәмбе көнне дә яңгырлар, көчле җил вәгъдә итә. Температура көндез 26 градуска кадәр булачак.
Зәй, Нурлат, Чистай районнарында малларга азык әзерләүгә керештеләр. Зәй районы хуҗалыклары 250 гектарда күп еллык үләннәрне чапкан, 480 тонна сенаж әзерләгәннәр. Барлыгы 7305 гектардагы күп еллык үләннән 41000 тонна сенаж әзерләргә планлаштыралар. Эшне кызу тотарга кирәк, югыйсә азыкның сыйфаты бозылырга мөмкин. Сенаж мөгезле эретерлекләрне кышкы чорда ашату рационында бик мөһим азык, алыштыргысыз компонент булып тора. Республика буенча барлыгы 2100 гектарда күп еллык үләннәр чаптырылган. Соңгы көннәрдә талпаннар активлашкан. Республикада талпан тешләгән 500-дән артык кеше медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать иткән. Талпаннардан вируслы энцефалит яки башка йогышлар белән авыру очраклары әлегә теркәлмәгән. 400 гектардан артык мәйдан талпаннарга каршы эшкәртелгән. Быел энцефалиттан 2000-гә якын кеше прививка ясаткан. Шуларның 162-се балалар. Роспотребнадзор идарәсе искәртә, урманга барганда тәннең ачык урыннарын калдырмыйча дөрес киенергә, саклану чараларын күрергә, табигатьтә булганнан соң тәнне тикшерергә, талпан утырган очракта табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бүген бөтен дөнья күршеләр көне. Бу бәйрәмнең башлангычы Парижга барып тоташа. Узган гасыр башында янәшәдә яшәүче кешеләрне берләштерергә ниятләгәннәр. Казанда да бәйрәм була. Ул Акчәчәкләр бульварында уза. Сәгать 4-тән башлап кичке 6-га кадәр балалар, өлкәннәр өчен конкурслар, викториналар планлаштырылган. Аниматорлар балалар өчен тамашалар оештыра. Торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә төбәк контроль үзәге белгечләре күршеләр бер-берсе белән аралашып яшәгәндә, йорт ишегалды проблемалары да җиңел хәл ителә дип раслый. Шундый ук акцияләр Харовой күлендә һәм Урицкий паркында уза. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.